أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Аллаһ Тәгалә әйтә, әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый курку белән куркыгыз, үлә күрмәгез, үлә күрегез мусульман хәлендә генә. Я әйюһән насу таку раббакум аллази халакакум мин нафсин вахидах ва халака минха зауҗаха ва бәсә минкум риҗалан кәсиран ва нисаа ваттакуллаха аллази тасаалуна бихи вал архам инналлаха кана алейкум ракиба. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Садаканың фазиләте турында бүген җомга вагазы булачак, иншалла. Садака турында. Инде Аллаһ субхана тәгалә безгә бөтенебезгә дә бирә. Күктән дә яңгыр яудыра. Безгә сыерлар да бирә, бозау да бирә, акча да бирә, мал да бирә, йорт та бирә, машина да бирә. И безнең өстебездә ниндидер өлешен булса да, аннан садаканы чыгару. Бу инде үгет насихат иң беренче үземә, аннары сезгә ясыйм. Безнең уй буенча без уйлыйбыз, байлар әнә садака бирсеннәр, Аллаһ Тәгалә аларга байлык бирде дип. Ә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, юк диде. Бөтен кеше ди садака бирергә тиеш ди. Бөтен кеше садака бирергә тиеш. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху сорады, ә аның акча малы булмаса ди, ул вакытта нишләргә? Акча малы булмаса, үзе кулы белән башка кешегә булышсын. Ул да садака була. Башка кешегә матур итеп елмайсын, ул да садака була. И хәтта Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, үзенең хатынының хәләл җефетенә дие. Теге аны яратып, авызына берәр нинди тәмле ризык салсан дие, ул да садака була ди. Ягъни садака ул аның мәгънәсе киң. Ул теге акча бирү генә түгел, аның мәгънәсе киң. Менә Аллаһ Тәгалә безгә бирә, бирде дә, бирә дә һәм биреп тә тора. И шуннан соң күпмедер өлешен чыгарырга тырышырга кирәк. Бигрәк тә үзебезнең балаларыбызны, мәсәлән, әзрәк акча керде икән аңар, аларны өйрәтергә кирәк, какой-то процент әзрәк өлешен чыгарсын. Мәсәлән, аның теге э, братишкаласы бар, мәсәлән, или аның теге сеңлеләре бар, энеләре бар, мәсәлән. Шуларга әзрәк берәр нинди мороженое алып бирсенме или нәрсәме, баланы кечкенәдән үк юмартлыкка өйрәтсәң, үскәч ул юмарт була. Әгәр дә бала кечкенәдән үк саран булып үссә, үскәч тә саран булырга мөмкин. Дәвам итәбез. Аллаһ Субхану Тәгалә инде безгә күп аятларда әйтә: "Ман заллази юкридуллаха кардан хасана фаюдагифаху лаху адгафан касира." Аллаһ Тәгалә әйтә, кем дә кем ди, Аллаһ Тәгалә заем бирә ди. Займы бирә ди, ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни садака бирә дигән сүз инде. Аллаһ Тәгалә шушы садаканы ди, ул арттырып бирә ди. Арттырып бирә. Дөньяда да һәм ахиратта да. Шайтан безне куркыта, мискин булырсың ди, бирмә ди. Факир булырсың ди. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә, юк, бир ди. Ризык миннән килә ди, шайтаннан түгел. Ризык Аллаһ Тәгаләдән килә. И хәтта садаканың фазыйләте, садаканың өстенлеге кайбер галимнәр әйтәләр, хәтта хаҗга, хаҗ кылганга караганда да яхшырак, хәтта Аллаһ юлында сугыш кылганда да яхшырак дип кайбер галимнәр әйтәләр. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Инналлаһа иштара минәл муъминина анфусахум". ва амвалахум би анна лахумул җаннах. Аллаһ Тәгалә әйтә, мөэминнәрнең, иманлы кешеләрнең дие, җаннарын һәм малларын, то есть сатып алды ди. Взамен җәннәткә ди. Взамен җәннәткә ди. Ягъни кем дә кем Аллаһ юлында үзенең нәфесе белән, җаны белән, тәне белән, малы белән көрәшә икән. Малын бирә, садакасын бирә, җанын тәнен белән Аллаһ юлында бирә. Аллаһ Тәгалә аларга алыштыра ди җәннәт, ягъни теге дөньяда аларга Аллаһ Тәгалә җәннәтне бирә ди. Но иң мөһиме монда ниятне сакларга кирәк Аллаһ ризалыгы өчен. Мәсәлән, СВО, СВОга акча җыялар. Анда кемдер Аллаһның рәхмәтләре белән Аллаһның рәхмәтләре яусын аларга клубка барып, анда нәрсәләр эшлиләр, пешерәләр. Күрәсең, анда нидер хәрәкәт бара. Бу да садака санала. Но иң мөһиме монда кирәк Аллаһ ризалыгы өчен ният кылырга. Аллаһ ризалыгы өчен ният кылсан, Аллаһ Тәгалә күп итеп әҗерләрен бирә. Акчаны чыгару бер мәсьәлә, ә үзеңне куллану, мәсәлән, садакада, ул икенче мәсьәлә. Ансы тагын да авыррак әле. Аллаһ юлында үзеңне садака итү. Мәсәлән, Аллаһ юлында үзеңне садака итә, үзенең э, тәнен, үзенең җанын ул сугышка китүчеләр. Ул үзенең җанын, үзенең тәнен садака итә Аллаһ юлында. Шуның өчен безнең үзебезнең теге җаныбызны өйрәтергә кирәк юмартлыкка. Ә син аны өйрәтә алмыйсың, аны өйрәтергә кирәк әкрен. Мәсәлән, пенсия килде икән, ну чыгар аннан какой-то өлеш. Егерменнән бер өлешеме, или уннан бер өлешеме, или какой-то кечкенә генә өлеш. Үзеңә теге үзеңне гадәтлән, гадәтләндер, әзрәк мал мөлкәт килде икән, какой-то өлешен мескен факирларга бирергә мәсәлән, мәчеткә бирергә, Аллаһ юлында бирергә. Аллаһ та аны кайтара иншаллаһ. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хадисләрендә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хадисендә килә, иттакун наро валау бишакки тамратин. Тамук утыннан сакланыгыз ди, хотя бы финикның яртысы белән ди. Ягъни финик менә мәсәлән бар, менә финикның яртысы. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу вакытында кешеләр алай ук бик бай булмаганнар. Аларның садакалары ашау белән булган, аш белән биргәннәр, финик белән биргәннәр, ипи белән биргәннәр ул заманда инде. Бүген көндә инде финикка да, ипигә дә кеше алай бик мохтаҗ түгел. Ә ул заманда бик мохтаҗ иде. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу килде бер хатын. Кулында ике бала тоткан. Ике бала тоткан Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу үзенең өендә булмады. Аның хатыны чыкты Гайша радиаллаһу анха. И бу сорашып килде инде, бераз ашарга бер нәрсә булмас микән дип, ике баласы ач, үзе дә ач. Гайша радиаллаһу анха Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хатыны китте өенә эзләргә. Бер хәзрәт әйтмешли, без инде үзебезнең нәрсәне морозильникны ачсаң, сразу табыр идек, бирер идек, чыгарыр идек, бирер идек. Ул заманда морозильник та булмаган, холодильник та булмаган, ашарга ризык та әз булган. Ул эзләргә китте, көчкә чак тапты ике финик. Алып чыкты. Ике финик бу хатын-кызга бирде. Берсен бер балага бирде. То есть бер балага, ике балага бүлде, берсен инде. Берсен үзе кабарга маташты, но бер баласы аны тартып алды, үзе ашады. И бу хатынга калмады. Уйлап карагыз, менә ул заманында хәтта финикта да бик кадерле булган. Бүгенге көндә без бик мулда яшибез. Даже куркыныч, аның өчен без Аллаһ каршында җавап бирәчәкбез. Аллаһ каршында. Барасың хаҗга, мәсәлән, анда да ризык күп итеп мул бирелә. Күп кешеләр анда исраф кылалар мал, э, ул ризыкны. Синең ризыгың күпмедер бар икән, бозылды икән, ташлама аны малларга бир, тавыкларны бир. Кайбер кешеләр даже специально тавыкларны тоталар, чтобы малны э, теге, чтобы э, теге нәрсә, ризыкны бер исраф булмасын дип. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, тамык утыннан сакланыгыз, ди, хотя бы бер ярты финик булса да, ди. Да, ярты финик күп түгел, но может ул синең тамык утыннан саклардыр, иншаллаһ. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, ас-сауму джуннатун. Ураза тоту ди ул калкан ди, тамык утыннан калкан. Ва садакату тутфиул хатиату. Кәмә ютфиул мәу әннәр. Садака ди синең гөнаһларыңны ди сөртә ди. Бетерә ди. Ничек су утны сүндерә ди. Менә садака бирү ул гөнаһларны кичерүгә бер сәбәп була икән. Шуның аркылы безнең гөнаһларыбыз кичерелә. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтте: "Саб'атун юзиллухумуллаху фи зиллихи яума ла зилла илла зиллуху. Раджулан тасаддака би садакатин фа ахфаха хатта ла та'ламу шималаху ма тунфику яминаху." Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтте, кыямәт көнендә ди, Аллаһ Тәгалә кояшны якынайта. Менә кыямәт көнендә үзебезнең күз алдына китерик. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисләрендә килә, кояш белән җир арасы ди, бер миля гына расстояние була ди. Ул 2 километрга якын. Хәтта кайбер галимнәр әйтә, бер милли генә түгел, менә кул сузу белән кояш шул хәтле якын була ди. И кеше шул хәтле эсселектә түзә алмыйча, тир чыгып, тире аска төшеп җитмеш төс терсәккә, тир эчендә йөзеп йөреп, шунда чыдый алмыйча Аллаһтан сорарлар, Я Рабб, алла мине тамукка булса да ат инде, бу газаптан мине коткар инде дип. Ә кыямәт көне 50 мең ел була. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, анда бер генә күләгә була ди. Кем шушы кояшның, то есть менә күләгә астына эләгә икән, аңар кояшның эсселеге тими. Җиде төрле кеше дип. И шуның берсе дип әйтте, садака бирүче ди. Уң кул биргәндә сул кул күрми ди. Менә без тырышабыз инде садаканы күрсәтергә, монда без дога кылабыз инде. Аның әлбәттә зыяны юк. Иллә дә мәгәр кеше их, теге ихласлыгы булмаса гына. Ягъни садаканы Аллаһ ризалыгы өчен бирергә кирәк. Но садаканы кем яшерен рәвештә бирде, ул күрсәтә Аллаһ каршында ихласлыкны. Аны беркем күрми, аны Аллаһ кына күрә. Ул кеше күрүен теләми, кешене мактавын теләми, только Аллаһ Тәгалә генә тели. Только ана гына савапны гына тели. И шул өчен яшерен генә бирә. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында шундый сахабалар булды, аларны бит инде Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху үзе тәрбияләде. Мондый юмарт булыр өчен монда кирәк тәрбия, үз-үзеңне тәрбияләргә. Шундый сахабалар булды, хәтта төне буе йокламыйча Теге оннар ташып, өскә күтәреп инде он ташып, мескеннәргә таратып чыккан. И кем шушы садаканы биргәнен беркем белми. Бер сахабаны белгәннәр аны теге юганда гына. То есть үлгәч, кайчан гусел алалар икән, анда эзләре калган икән, шушы капчыктан икән. Аннан гына белгәннәр, что ул төн-төн буе садака таратып җиргән икән. Дәвам итәбез. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи сорагач, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху иң юмарт булган. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху нәрсә сорамадылар, ул бөтенесе биргән. Без әйтәбез, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху мескен булган дип, име? Да, мескен дә булган, бай да булган, төрле хәлләр булган. Ул бай хатынга өйләнгән Хадиджага беренчедән. Аннары мескен вакытлары да булган, бай вакытлары да төрлечә төрле вакытлары булган. И хәтта сугышта да аларга трофейларга да эләк, трофейлар да аларга кергән икән. Теге сугыш, сугыш белән э, сугышалар бит, и трофейлар кала. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху күп итеп күрәсең трофейлар калгач, бер теге читтән килгән кеше, ул инде бер кавымның җитәкчесе булган. Ул аннан сораган, ул аңар, әнә, күрәсеңме, сарыклар ди. То есть ике тау арасында бер көтү сарык булган икән. Кирәк икән, ал, бөтен салып кит, кит дип әйткән икән. Бу хадисләрдә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисләрендә килә. Ул шул хәлдә каты аптыраган, үзенең кавымына кайткан, әйткән, исламны кабул итегез ди, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху мескенлектән курыкмый ди. Бирә дә бирә, бирә дә бирә ди. Ни өчен Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху мескен факирлыктан курыкмаган? Чөнки ул аңлаган, то, что ризык Аллаһтан килә. Аның бирү белән аның малы кимеми. Юсур хәзрәт Дәүләтшин вагызында сөйли, ул телефоннан мин аны тыңладым. Гуманитарная помощь. җыйганнар икән муфтияттән, Татарстаннан, Россия буенча гуманитарный помощь җыйганнар Палестинага. Без беләбез, Палестинаны аны җимерәләр, ваталар, еврейлар инде анда сугыш белән кергәннәр, самолет белән җимерәләр. Хәтта гуманитарный помощь та кертмиләр анда. Күпме халык анда үлә, ач, ачтан үлә, күпме халык. Монда гуманитарная помощь объявить иткәч, акча әллә ни күп җыелмагач, хәзрәт мөрәҗәгать белән итеп чыкты телефонга инде, теге интернетка шушы телефонга куйды. Неужели юк моны дип теге байлар теге, ну байлар да күп бирмәгән инде күрәсен. И бер вакыт бер хатын кыз, ну өлкән яшьтә инде күрәсең инде килде дә, хәзрәт ди, менә акча ди, мин аны гомрага җыйдым ди. Бар зур хаҗ, бар кечкенә хаҗ, кечкенә хаҗ гомра 200 мең. Тоттырды миңа ди, и китте ди. Карасам 200 мең ди. Күрәсең, бу соңгы акчаны чыгарган, бу бит инде әби кеше күпме тырышкан, күпме пенсия калдырган, күпме пенсия җыйган хаҗга барыр өчен. И шушы хәзрәт шушы видеоны э, җибәрде теге интернетка инде. И берсе шалтырата ди, хәзрәт ди, бер бай шалтырата. Шушы апаны ди, давай хаҗга җибәрәм ди, или гумра җибәрәм ди. Миңа аның телефоны бир ди. Алты кеше шалтыратты ди. И мин кем беренче шалтыратты ди, шуңа телефонны бирдем. Берсе гумрага җибәрә, берсе хаҗга җибәрә. Карагыз, Аллаһ Тәгалә нәрсә эшләде. Үзенең соңгы малын бирде 200 меңне. Аллаһ Тәгалә аңар савабы күпме язды. И плюс аңар ул хаҗны югалтмады, аңар хаҗга бүләк иттеләр. Гумраны да бүләк итте, хаҗны да бүләк иттеләр аңар. Менә Аллаһ Тәгалә ихласлы кешеләрне күрә, ишетә, белә. И ул арттырып та бирә әле. Без куркабыз, мин малны бирсәм, хәзер миннән кими, кимер дип. Юк, кимеми, Аллаһ Тәгалә бирә. Монда Аллаһ Тәгалә кушмый бөтен малны бирергә. Какой-то өлешен чыгар, сиңа Аллаһ Тәгалә двойне кайтарыр, тройне кайтарыр, 700 мәртәбә кайтарыр, хәтта аятларда килә. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә, садака бирүнең мисалы ди. Орлык утырткан кебек ди. Менә орлык утыра, утыртабыз бит әле. И шушы орлыктан ди җиде башак үсте ди. И һәрбер башактан ди 100 орлык чыкты ди. 700 мәртәбә Аллаһ та арттыра шушы садаканы. Аннары кайла Аллаһу Тәгалә, Аллаһ Тәгалә әйтә, Анфик я бна Адам, юнфикуллаху алейк. Бу Муслим, э, бу Муслим һәм Абу э, Бухари риваятында килә. Аллаһ Тәгалә әйтә, Я Адәмнең баласы ди. Өлешен чыгар ди, садаканы бир ди, Аллаһ Тәгалә сиңа да өлешен бирер ди. Аллаһ Тәгалә сиңа бирер ди. Моны Аллаһ Тәгалә бирер өчен кирәк үзеннән дә бирергә. Ә без кемнекен бирәсез? Бирәбез без, Аллаһныкын бирәбез бит. Шушы мал, мөлкәтне кем безгә бирде? Аллаһ бирде. Бу бит мөлкәт Аллаһ Тәгалә безгә ул просто временно бирде. Вакытлыча кулланырга. И без шушы вакытлыча кулланганның өлешен чыгарабыз мескен факирларга. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху бит инде сахабаларны каты тәрбияләгән. Шуның арасында булган Гомар бин Аль-Хаттаб дигән сахаба. Кем ул сахаба? Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху күргән, иман китергән һәм иманда вафат булган. Иң зур бер сахабасы килә дә Гомар бин Хаттаб садаканы бирә. Я Аллаһның илчесе ди, менә Аллаһ юлында бирәм ди. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху аннан сорый, күпмени син өлешен чыгардың ди. Ул әйтә, яртысын калдырдым ди, яртысын чыгардым ди. Аннары Абу Бакр килде. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху иң якын дусты. Ул да бирде. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху аннан сорады, күпме бирдең ди. Ул әйтә, бөтенсен бирдем ди. Ә үзеңә күпме калдырдың ди. Аллаһны калдырдым һәм аны илчесен калдырдым ди. Ул полностью үзе бөтенсен биргән икән. И Гомар бин Хаттаб әйткән икән аннары, мин мин аны беркайчан да уза алмыйм ди изгелектә ди. Менә карагыз, сахабалар бер-берсе белән изгелектә ярышканнар икән. Ничек без дөньяда ярышабыз, алар изгелектә ярышканнар икән. Әгәр дә халык изгелектә ярышса, күпме бәрәкәт булыр иде бездә. Менә монда юлга акча җыялар, мәсәлән, или самообложение җыялар икән. Шунда да кеше акчаны чыгарага үзебезгә бит инде ул. Шуннан да мескенләнә, мескенләнә, шуннан да бирми акчаны. Но бит без үзебезгә чыгарабыз, ут үзебезгә кирәк, юл үзебезгә кирәк. Менә Туйбашка барган инде, Туйбашта ул теге минем әнинең авылы инде, әбинең авылы. Мәчеткә кергән идем, мәчеттән сөйләшә башлагач хәзрәт белән, керәсен, Туйбашка асфальт салганнар. Асфальт сала постепенно. Елына какой-то өлешен чыгаралар, өлешен салалар, өлешен салалар, өлешен салалар. И хәзрәт әйтте, без үзебездән җыябыз ди акчаны үзебезгә асфальт салыр өчен ди. То есть 100 метр ел саен. Там э, 2000 дип әйтәм булсын бер кешедән өлешен чыгару, 2000 бер кешедән өлешен чыгару алай күп түгел елга. И хәзер почти бөтен авылга асфальт салынган инде. Почти бөтен авылга. Постепенно, постепенно анда сразу бөтен теге бер елга сразу җыйсан, анда инде бер 20-30 мең кирәк булыр, может, бер кешедән инде. Ә монда әкрен, әкрен, әкрен ел саен, ел саен и күпме асфальт салына менә, әлхәмдүлилләһ. Менә халык үзенең чыгаргач бәрәкәте дә сизелә. Менә хәзрәтләр әйтәр, кайда ди, мәчетне дә халык салды ди, анда бәрәкәте сизелә ди. Потому что анда өлешен чыгарды. Өлешен чыгарды. И Аллаһ Тәгалә әйтә, лән тәнәлү әл-бирру хатта тунфику мимма тухиббун. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә, сез изгелеккә ирешә алмыйсыз ди. Пока сез садаканы бирмисез үзегезнең яраткан малдан ди. Карас Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә яраткан малдан ди. Мәсәлән, кешеләрдә бит инде теге балалары була, балалары үсеп китә и алардан киемнәре кала. И күп итеп киемнәрен бирәләр, ул жалко түгел. Да, ул садака була, аның теге э, сабы була. Но бу үзенең яраткан малдан түгел. Үзенең яраткан малдан, мәсәлән, өлешен чыгарсан, ул вакытта савабы бик күп мәртәбә арта. Бик күп мәртәбә арта. Мәсәлән, үзең нәрсәне яратасың? Мәсәлән, син матур киемнәргә яратасың. И шул ук матур киемне башка кешегә дә бүләк итсәң, син яраткан әйберне син аңар биргән буласың. И шушы аят иңгәч, бер сахаба, сахаба, моның исеме монда язылган, э, истә түгел инде, шушы сахаба, бу шушы аят иңгәч, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху янына килә. Әйтә, менә минем ди, э, теге бакча бар ди, сад бар ди. Анда финик пальмалары инде, анда теге тәмле э, э, пальмалар бар и анда су бар. И Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху шушы аның бакчасына килеп, теге әзрәк теге финик ашап киткән булган инде. И бу әйтә, менә шушы аят иңгәч, я Аллаһның илчесе ди. Шушы аят иңгәч, ди, бу аят миңа тәэсир итте ди. Мин шушы үземнең бакчамны садака бирәсе килә ди. Кемгә бирим ди. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтте, кемгә бир дип әйтте ул. Үзенең якын туганнарга бир ди. Һәм двоюродныйларга бир ди. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, туганнарга садака бирү ди, савабы ике мәртәбә күбрәк. Беренчедән, син садака бирәсең, аның өчен савап аласың. Икенчедән, син туганлык җепләрен саклыйсың. Туганнарык җепләрен саклар өчен дә аерым-аерым син савап аласың. Шуның өчен иң беренче садака бирү иң самый хәерлесе якын туганнарга. Иң беренче үзенең семьяга кирәк. Үзенең семьяга тулгач, ул вакытта абыеңа, энеңә һәм маскин факирларга менә шундый инде. Двоюродныйларга һәм башка һәм башка. Һәм садаканың инде биш похвальный нәрсә макталынган сыйфатлар бар. Беренчесе тәнне чистарта дигән. Ул тәнне чистарта садака. Икенчесе бәла казалардан саклый һәм авырулардан саклый. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, дәваланыгыз дие, үзегезнең авыртуларыгызны дие, садака белән ди. Дәвалагыз үзегезнең авыртуларыгызны садака белән ди. Да, безгә врачка барырга кирәк. Без инде дарулар эчәбез, дәваланабыз, анысы кирәк, дога да кылабыз, дога да кирәк. Но моның өстенә тагын садака бирсәк, нур өстенә нур була икән. И кеше шул садака аркылы дәваланырга мөмкин икән. Дәваланырга мөмкин. Монда Җәлил хәзрәт бер вагазында сөйли. Аның әни авырткан булган инде, әнисе вафат инде хәзер. Урыны оҗмахта булсын. Әмин. И Җәлил хәзрәт әйтә, хаҗга баргач ди, аның әнисе как раз авырта иде ди. Әнисенә әйткәннәр, то что бер-ике ай яшәр, аннары үлер дип. И мин хаҗга баргач, мескен факирларны табып ди, әни исемем белән ди, садака бирдем ди. Әле шуннан соң ди, әни ике ай гына түгел, 6 ел яшәде әле ди. Менә садака белән догалар догаласак үзебезне, аның өчен Аллаһ Тәгалә шифа да бирә иншалла. Элекке заманда Элекке заманда как раз Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху соң була микән инде ул, ул вакыттамы или аннан соңмы, истә түгел инде. Бер галимга, дини галимга инде, бер кеше килә. Әйтә, минем аягым бик каты теге гноится итә дип әйтә инде. Теге гной чыга ди, постоянно ди, нишләргә белмим ди. Бер ел буе уже күбрәк дип әйтә инде. Ничек догаларга белми, ул заманда бәлки теге табибчылык та бик көчле булмагандыр, кая барырга белмәгән инде бу. Ну, килгән дини галимга. Ул инде теге медицина ягыннан бик белмәсә дә, дини ягыннан әйтте. Бар ди, коены казыт ди, ул сиңа садака булыр ди. Бәлки, иншалла, шуны аркылы терелерсең. Ул алада коены казыта, аннан су мескен факирлар су ала алалар, и шушы кешегә дога кылалар. И шушы дога Аллаһка барып җитеп, бу дәвалана. Менә сәдака аркылы үзебезне дәвалап та була икән. Бу әйтми, дару эчмәскә кирәк, дару да эчәргә кирәк, Аллаһтан дога да сорарга кирәк, врачка да барырга кирәк. Но өстәмә моңар сәдака да бирергә кирәк. Сәдака бирсәк, шуның аркылы бәлки Аллаһ та безгә шифаны бирер, иншаллаһ. Менә бәла казалардан һәм авыртулардан саклый. Һәм андары безгә теге сөенеч китерә. Без мыскын факирларга биргәч, без сөенәбез. Чөнки мыскын факирлар да сөенә шуның белән инде. Бишенчесе, безнең балабызга бәрәкәт килә. Һәм ризык мул итеп килә шуның аркылы безгә. Менә бу дөньяда килгән файдасы менә шушы садаканың. Һәм ахиратта нәрсә килә? Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә күләгә бирер, иншалла, эссе булган вакытында. Беренчесе. Аннары җиңел хисап булачак Аллаһ каршында. Аннары мизанда ул савабы белән авыр булачак, иншаллаһ. Аннары сират күперен үткәндә булышыр. Сират күперен үткәндә булыша ул. Һәм иҗмахта дәрәҗәне күтәрә икән садака бирү. Иҗмахта садака э, дәрәҗәне күтәрә. Субханак ва бихамдик ашһаду ла илаһа илля астагфирука ва атубу илейк ва самиу дуа. Хәзер монда әз генә калды, иншалла, шуның белән тәмамлыйм, иншалла. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, соран кешегә мөрәҗәгать итеп, кеше әйтә ди, Аллаһның колы, малым, малым минем ди. То есть мал өчен тырыша инде, йорт та кирәк, машина да кирәк, акча да кирәк, бер нәрсә кирәк инде. Малым, малым ди. Ә бит аңар достанется только то ди, өч әйбер генә достанется дип әйтә. Ул ашады ди, Ашаган вакытында бит ризык керде, все. Шул аңарда остается ди. Аннары ул кием киде ди, һәм киемне износить итте ди. Һәм өченчесе яисә ул аны белән баеды ди. Йөз мескен, ул мескенләнми, ул факирланмый, ул аны аркылы. Менә карагыз, кем садаканы бирә, байларга карагыз, кем әле факирланды, беркем дә әле факирланмады, мескенләнмәде инде. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك إن الله كان بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد ما صام وصلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى آخر طاعتك أجمعين من آخر السماوات والآخر الأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منكم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزدكم واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.